Яңа ел бәйрәмнәре төрле тантаналарга бай булды. Үз халкымның гади бер кызы мин дип яза җирле шагыйрә Фәүзия Мөхәммәтова. Шәһәр мәдәният сараенда якташыбызның иҗатташ дуслары белән бергәләп шаулап узган концертыннан соң нурладылар моның белән килешмим дигән фикер белдерерләр мөгаен. 7 китабы дөнья күргән. Бүгенге көндә үзешчәннәр һәм татар эстрадасы йолдызлары башкаруында яңгыраучы 80ләп җыр авторын гади дип әйтеп булмый. Шигърият дөньясының бер алиһәсе исә урынлы яңгырый. Нурладның рәсми булмаган гимны саналучы әлеге җыр тәүге тапкыр яңгыраган көннән 20 еллап вакыт узган. Дистә еллар буена шигырьләренә язылган көйләрнең танылган җыр булып яңгыравы автор өчен чынлап та зур дәрәҗә. Фәүзия Мөхәммәтованың шигырьләренә беренче булып көй язучыларның берсе шулай ук Нурлат егете Рамил Мифтахов. Бик тә шатланып кайтты минемле Фәүзия апаның иҗат кичәсенә дип. Аны чакырган саен кайтасы килеп тора, үзем туган якка. Иҗади уңышлар безнең аның белән инде ничә еллар инде кайный Фәүзия апа белән. Яңа җырлар язуга. Мин ахыргы елларда инде бик сирәк язам. Тырышам инде менә күпчелек язарга Фәүзия апаның сүзләренә. Аның бик иштәлекле, мәгънәле сүзләр. Сәмигулла Рәхмәтуллин, Оскар Усманов, Сабит Миңнеханов һәм башка композиторлар белән Фәүзия Мөхәммәтованы күптәнге иҗатташ дуслык җепләре бәйләп тора. Ә шигырьләренә килгәндә аларның берсе дә буш урында тумаган. Һәр берсе район, авыл яки республика күләмендәге зур вакыйгаларга үрелеп, каләм астыннан чыккан. Бу концерт минем җыр сүзләреннән тора менә. Мин язылган сүзләргә кемнәр ки язган, һәм инде кемнәр башкара, бу инде шуларның концерты. Теге мин башлап оештырып җиргәнгә, кешеләр инде аны минем иҗат кичәсе дип аңладылар. Нинди яктан карыйсың инде? Бер яктан караганда чынлап та минем өчен иҗат кичәсе дә инде ул. Чөнки минем хәзер 70ләп дигән 84 җырым бар икән. Менә безнең инде ике максат. Беренчедән минем иҗатым белән шушы җырларымны халыкка күрсәтү булса, икенчесе тагын да зуррак максат үзебезнең җирле башкаручыларны халыкка таныту, халыкка күрсәтү. Ул инде безнең менә программа барышында да шушылай алып барылачак. Концертта башкарылган җырлар хитлар булып киткәнче, аларны иң элек район үзешчән артистлары халыкка танытты. Рәсимә Туктарова, Миләүшә Нуриева, Зәһрә Зарифуллина һәм башка җирле артистлар тавышы аркылы аларга зур сәхнәләргә юл ачылды. Шунысында әйтик, концертта Зәһрә Зарифуллина тарафыннан премьерада башкарылды. Үз халкымның энҗе бертеге мин дип аталучы шигырьгә көйне Татарстан Республикасы атказанган мәдәният хезмәткәре Сәмигулла Рәхмәтуллин иҗат иткән. Фәүзия апабыз инде безне тормышыбызда авырганда да җаныбызда булды. Хәзер дә менә шуның өчен без шатланып каршыларга килдек. Үзенең эшләрен рәхәтләнеп яшәсен дөньяда. Авырганда да үләбез дип торабыз, кайгырдык шул хәтле. Жаратабыз, инде җырларында жаратабыз, үзендә жаратабыз. Шуның өчен якын күреп килдек. Biz bugün konsertga Fəvziyə apanı hürmet etib zurlab geldik. Çünkü Fəvziyə apanın şiirlerini biz bik yaratabız. 4-cü məktəbdə oxutqanda da Fəvziyə apa bilən biz bik küp mərtəbələr uçuruşlar uzdırdık. Oxucular onun şiirlərini bik yaratıb tınlaydılar. Şiirlərinə muzika yazıcılarının hürmet etib. Çünkü onun cırları ölümsüz cırlar. Her vakitte de yangırap tırsın idi. Fəvziyə apaga icadi uğuşlar, isənlik, sağlık tilep kalabız, gayle vakit tileybiz. Fəvziyə benim avuldaşım, meni özüm Zivanlar'da tuğub istem. Turan birlikte. Fəvziyənin konserti buladı geçtim. Men bik hürmet ettim, bik yaratam onun şiirlerin, onun şiirlerine yazılgan jırların bik yaratıp durmam. Birlikte hatta kildim. Küp yazıdan korkarga gerek түгел, мен башлап язучыларга да. Чынлап теге башлап язган шигырьләреңне карыйсың да, анарда инде ничек әйтергән инде тирән мәгънә ятмый инде. Нәрсәндер күз алдында рифма куы дип әйтәбез инде без аны язучылар. Ә менә хәзер инде рифма куасы килми, ниндидер мәгънә җырларны да шулай язасы килә. Шагыйрә яңа планнар белән яши. Димәк, Фәүзия Мөхәммәтованың яңа шигырьләрен укыйсыбыз, матур җырларын сәхнәләрдән ишетәсебез алда әле.